Хөрмәтле җәмәгать, менә бездә әйтәләр бит, адәм, кеше кешенең хәлен белмәс ди. Кеше кешенең хәлен белмәс ди. Дөрес шул ди әйткәннәре. Әйтем бар халыгыбызда. Менә шул баштан чыкмый. Безгә бит шул теге язалар ие, радиодан әйтәләр, телевизордан, кинода күрсәтәләр, хатта менә мәсәлән Целинага китте дип. Ну, Целинага киттеләр алар. 54 елнымы, 56-нчы, 55 еллардамы? Кайсы елларда? Мин әзрәк уйласам, сезгә әйтә алам инде. Дөресе. Ну, шул шул вакытта инде. Целина башланды. Анда яшьләр китте. Гаиләләр түгел анда, яшьләр. Алар инде төрле шартларда яшәгән. Ул кинода теге Бровкин хакында кино бар. Имеш, бер аерым тора бер хатын-кыз, поварихамы, кепме, имеш, анарның аерым йорты бар, хәтта ванныйсы да бар, ванный да бар, килештерәләр инде шул теге алдарга тик халыкны. Ә инде бу Бровкинда кич белән әнисе килә дип, шуңа күрә иртә белән тотынып, бер көн арасында йорт төзеп куялар, имеш. Анда какой инде баракларда яшәгәннәр, вагончикларда алла пычрак, быкырдык, әллә нәрсә. Әле миңа буфетта эшләде ханым. Ул университетның тулай торагында сөйлидер, нәрсә сөйлидер, тик без ди менә ди, беләсезме? Ул вакытта ди җенси шундый бер-берсенә кызыксыну булмыйдыр, без менә киемебез кием белән бергә урысча әйтәләр бит в повалку бер-берсе кочакланышып идәндә йоклыйдыр шунда ди целинада ди. Менә шул искә төшә дә шул сүзләр әйтәм, а инде алайса хатта беләсезме аерым кызларга карават түгел теге сәке ягъни нары шул теге юк ә идәнгә алар тезелеп шул ятканнар идәндә кочакланышып егетләр белән чөнки урын булмаган. Ә кинода алдап теге әти мәрхүм әйткән үтерек шул алдап имеш аларга йортлар төзгән дип. Ну ярый менә баралар мәсәлән әйтәләр всесоюзный комсомольская стройка анда яшьләр баралар шунда өйләнешәләр дә гаилә төзәләр дә аларга башта тулай торакмы шуннан соң бара бара шул теге барак менә хатта менә тагын нәрсә шуннан аерым фатирлар чөнки менә хәзер күрсәтәләр Норильскны карагыз ярый аны ташланган шәһәрләрне мин аны каяндыр интернеттан караган идем хатта бер сумга сатып алырга була фатирны мәсәлән. Ә, Чукоткада күп менә теге угольный копи дигән бер бистә, ягъни поселок булган, теге нидән Анадырь башкаласы бар. Чукотка милли округның аның мәсәлән теге ягында шунда булган угольный копи дигән бистә. Ул да юк хәзер, йортларны да сүтеп ташлаганнар инде күбесен нәрсә. Вот, шуны әйтәсем килә, җәмәгать. Ә шунын теге урысча әйтмешли на этом фоне карагыз менә мәсәлән шушы март апрель аенда шушы вакытта 1961 елны Татарстаннан гаиләләр кайсында берничә бала 3, 4, 5 бала хатталар. Чөнки менә мин карап торам, күбрәк тә бәлки, чөнки менә мин карап торам, безнең авылда Башаровлар яшидер, мәсәлән, аларның теге мулла бабай әйткән, һәр балаңа М, М хәрефкә исем куш ди. Шул абый әллә Мәүләви булдымы, шуңа күрә малайларын бәрен Мәхмүд, Мәгъсум, Миннихан дип төрлечә атап-атап киттеләр. Шул әйтәс килә. А апай вот кем түти дип әйтәләр инде керәшеннәр. Керәшеннәр күп килде. Алар гаилә белән, гаилә белән, беләсезме, туган авылыңны, бабаларын, аталарын, зиратларын ташлап, туганнарын ташлап, авылдашларын ташлап, әллә кая барып, нәрсәгә алар эшләгәннәр? Ул нәрсә сез теге әллә комсомол өчен булды дип уйлыйсызмы? Юк. Шундый Татарстанда 1953 елнымы, 54 елны Ромашкинский воз, не, месторождение дип әйтәм бит әле. Барган мин теге ул шул Карабаш дигән авыл, анда Лениногорский районда таулар, шул тауга хатта теге 64 елнымы килеп чыккан 61-нче, 4 ел булгандыр инде. Килеп чыккан Хрущев фотографиядә бар, тауга машиналар белән менгәннәр. Шул теге кортеж, кортеж мәсәлән. Шуны әйтәсе килә. Анда нәрсәдән сөйләп киттем әле? Ә, ие, нефть тапканнар. Шуны күрсәткәннәр, Ромашинский месторождение. Әйтәм бит, 60 еллар, бигрәк тә 70 еллар 107 миллион тонн нефть хатта күләме ел саен тапканнар. Ул бит нинди акча? Ну, Африкага киткән инде, ярдәм иткәннәр алар шул теге. Без ди социалистик юлны сайлыйм дигәч, шуңа Леонид Ильич дорогой аларга да җибәреп торган инде, акчасын да бер жәлләмәгән инде. Ә үзенең мескен менә татар, а татар нәрсә ул? Яшәр инде татар нәрсә? Татарлар, мескеннәр, монда әйтәм бит әле, бер сыер, өч сарык рөхсәт тоттырга, рөхсәт булган тотырга. Шуңа күрә аларга әйткәннәрдер, ирек менә Целинага бара, Целина дип. Ә безнең ие ул якта бераз Целина җире булды. Шуңа күрә авыл Мәскәүдән теге әйттем бит, урыс телендә чыгарыш ясаганда, бераз шул теге Мәскәүдән бюджеттан кертелгәндер бәлки акча шул Целинага дип. Шуңа күрә әйтәсем килә, ул инде ни халык бик күп барган менә шушына Татарстаннан әйттем инде менә шушы теге хатта кайсы районнар инде ни ничек әле ул татар исеме түгел, ә ничек Мари, әллә Удмурт, хәзер әйтәм. Әйе, Кукмара, Кукмара районыннан, төрле районнардан барганнар. Хәзер кайсылары бигрәк кайттылар инде менә, авыл безнең авыл бетеп баргач инде хәзер. Ә кайсылары калдылар, ә шунда да гаилә белән барып урнашканнар, беләсезме? Инде балалары бер әйтәм бит, шул зур гаилә, шулар белән нинди авырлыкта яшәгәннәр инде. Шул туган җирен ташлап киткәч инде шунда. Ул бит Казахстан чигендә, анда чүл бераз, мәсәлән, су ягыннан авыррак инде. Йортлар да башта мин әйтәсем килә, соңгыдан тик 70 елны башында, 60 елның ахырында тик төзә башладылар халык өчен йортлар анда, 60 елларда да инде уртасындадыр. Ә мин исемдә, алар татар ягында тордылар, чөнки без татар булгач, Татарский край дип, шуңа күрә алар урыс арасында тормадылар, ә керәшенне хатта безнең якта тордылар, әйтәсем килә, шунда тордылар, землянкаларда, исемдә, хатта алар землянкасы беткәч, икенче йортка, мин әйтәм, менә Башаров бер йорттан икенчегә китте, күчте, Иванов дигән мәсәлән, шул аның артыннан тагы шуннан йортына агач байлардан калган революциягә кадәр торганнар байлар. Шунда исемдә агач йорт, шунда алар килеп, ниләр, Ивановлар торды. Тагы кемнәр тордылар, беләсезме? Мескеннәр алар килеп, хатта торырга йортлар да булмаган, төзмәгәннәр дә юньләп аларга. Менә нинди мескен хәлдә булган ул татар халкы шул вакытта менә. Хәзер сөйләсәң, кемдер ышанмас. Ә ул хак, хак. Теләсәгез, шулардан барам да интервью алам да менә. Әллә әйтә, әле бер каршылашып күрсәтсә, әйдә, нәрсә, пари заключим дип, мәсәлән, алам да бер 50 меңгә рәсми рәвештә нотариально заверенный ясыйм да, барам да авылга, алардан интервью алам, алар сөйли. Теләсә шул авылга барып, анда әле исән алып килгәннәр, апалар, кайсылар, абыйлар исән әле, шул вакыттан килгәннәр. Алар әйтеп салыр, менә шундый нинди хәлдә яшәгән татарлар. Менә миндә хәзер монда вакыты бетеп бара, икенче ягыннан батареясы утырып бара, җәмәгать. Менә шуны әйтәсе килә, безнең нинди авырлык кичергән, ул теге Әллүки дигән җыр бар бит, шунда хатта Габдулла Тукайның шигырьләре җырлаган берсе, нинди ул ди җырлады ди, мин тыңладым ди, безнең халкын нинди авыр хәлдә булды, авыр кичерде ди. Бардым да, милләттәш, нинди ул көй, Әллүки дип әйтте ди. Шуның шикелле, тик шул Әллүки көен куеп, шулар турыннан сөйләсә була. Алла насыйп итсә, бәлки барып авылда шулар белән интервью да ясармын менә. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә. Шулай дип ышанам инде. Яри, шуның белән рәхмәт игътибарыгыз өчен. Җәмәгать, чын татар булыгыз, бөгелмәгез, нык, нык булыгыз. Аллаһ Тәгалә һәркайчан сезне калдырмас. Әгәр дә сез туры юлда булсагыз, аракыга алданып, баш үзегезне бозыл бирмәсәгез, Аллаһ Тәгалә, мин ышанам сезгә, һәр кочакта да ярдәмен генә калдырмас. Чөнки эчмәгән кеше ул кеше була. Ә эчкән кеше үзен боза да хайванга әйләнә. Шуны әйтәсе килә изге Рамазан аенда. Исән-сау торыгыз, җәмәгать. Уңышлар сезгә.